Барыгызга да хайырлы кичләр дуслар. Бүген безнең шундый бер тема, кыска гына әйтеп белә сөйләп аласым килә. Без инде үзебезнең клиент чатларыбызда кызлар белән төрле темаларга сөйләшәбез, әйме. Иртәгәдән без менә тәндәге чыга торган шундый авырулар турында сөйли башлыйбыз, әйме. Кайбер көндәрдә инде төрле темалар була, бик кызык темалар. Иртәгә герпес темасы. Герпес темасын үзегез дә беләсез, көз җиткәч инде күп кешеләрдә чыга башлый тәнгәле нәрсәләр, шунда белән инде дә бар әле ул, күрәсезме? Әле бу минем бик күп бөтен тәнемне, шундый битемне сырып алган иде, шундый кызыл әйберләрне хәзер битеп утырам. Нәрсә генә кулланмадым, дуслар, аптекадан нәрсә генә алмадым һәм миңа ул әйберләр берсе дә булышмады. Барган саен 1000 сум врачка түлим, керәм, барган саен ул миңа нинди дә булса мазь яза иде. Ярты ел шулай дәваланганнан соң мин нәтиҗәсен күрмәдем. Һәм әйтәм, туктале, мин бит инде шундый кеше, бик ышанып та битем күп әйбергә, Фаберликның әйберләрен алып карыйм әле, мин әйтәм. Ничек дип уйлыйсыз? Иң беренче чиратта мин менә шушы Малатилиннан башладым. Малатилин ул безнең инде ул теге ничек дип әйтим, умарта кортлары тешләсә дә имеш, шундый дип куйсак, кайчакта менә чиркиләр шундый утырып тешлиләр. Аларның урыннарында шундый дәвалаганын белә идем. Ә менә шушындый әйберләрдән, дерматитлардан, тәнгә чыга торган әйберләрдән дә дәвалый икәнен уйламый идем. Һәм менә миңа бу Малатилин бик тә булышты. Ләкин тора-бара мин әле тагын шушындый мазь барлыгын белдем. Бу безнең фитобальзам. Шулай гына исем әйтәсем килә сезгә. Шундый звездочки исләре килә, элеккегә әни сөртәдер, хәзер сөртәм. Звездочки исләре килә. Менә әскенә муеның сызласы да шушы әйберне сөртеп куярга мин күнеккән идем инде. Муен сызласы бил ышкынсаймы, бу живица белән составы шул кадәр әйбәт. Шуны ияләнгән идем инде. Ләкин моны да мин булышадыр дип уйламаган идем. Һәм шулай ук мин аны битемә сөртеп карарга булдым. Малатилин башта моның да нәтиҗәсен күрдем, миңа бик ошады. Тәнгә төрле әйберләр чыккач, төрле нәрсәләр бит инде тизрәк бетсен өчен төрле нәрсәләр кулланып карыйсың, барысы да миңа ошады менә әлегә. Һәм инде мин алдым шулай ук менә шушындый молекулярный бат. Беләсез бит инде, батлар эчәбез инде, иммунитетны ныгытыр өчен. Күп нәрсә беләсез, менә шушындый батлар, капсулалар инде дип әйтәсе килә. Бу безнең биткә экземалар, герпеслардан менә шушындый әйберләр өчен. Кемнәр менә шундый теге тәнгә чыга торган әйберләр белән интегә, менә шушы батны тәкъдим итәр идем. Бу андый бат түгел, әле нәрсә уйламагыз, моның бары тик составында шундый үлән әйберләре генә бар. Миңа шул кадәрле ошады. Монда грейпфрутның теге косточкалары инде, әйме, прополис монда менә шул кадәрле составы әйбәт. Аннан соң нәрсә әйтәсем килә, бу гомумән иммунитетны да ныгытырга бик әйбәт. Әлеге бат һәм менә молекулярный батлар, фаберликтагы менә бу шушы молекулярный сериялар безнең Американың лабораториясендә эшләнгән, шуңа күрә ул бик көчле, күп кенә батлардан алып тора дип әйтәсем килә. Бу безнең молекулярный батлар яз көненә чыга башлады һәм без шул кадәр алга барабыз. Чит илнең әйберләрен үзегез беләсез бит ничек яхшы икән. Шулай итеп мин монда куллана башладым. Миңа менә яртысын эчтем. Һәм шуның да миңа бик ошый. Нәтиҗәсен күрәм, салкын тидерүләрдән дә иммунитетны саклауга да булыша инде, әйме. Һәм шулай антипаразитарный комплекс буларак безне чистартады. Һәм сезгә тагын бер әйбер әйтәсем килә. Иң көчле әйбер менә шушы булды җәмәгать. Бу әйберне мин гомумән белми идем. 3 ел буе фаберликта эшләп, менә шушындый пептидлы средство барлыгын гомумән белми идем. Каян башланды соң? Минем бер танышым, якын кешем дип әйтим инде дөресен әйткәндә, аны һәрвакыт ала иде. Әнисенең аякларын майларга дип, әйме. Шундый булса, шуның белән менә торабыз дип, запаска дип алып куядыр. Әйтәм, мин дә алып карыйм әле. Һәм мин моны алып карадым. Кирәк булыр әйтәм, билгеләр чынлыкта исә, аның ул безгә шушы герпеслар, тәндәге чыга торган әйберләргә бик файдалы. Аның бәясен сез миннән сорамагыз, ул шул кадәрле кыйммәт. Менә буларның бәяләре шикелле генә түгел дөресен әйткәндә, бик кыйммәт бу. Мондый әйбер аптекада да юк. Аннан соң әйтәсем килә, бу бик булышты күп кешегә, кемнең аяклары авырып тора. Тезләре сызлый, менә шул кадәрле әйбер икән, обезболить итә торган. Мин бит инде бу әйберне шул билләргә сөртермен, әнинең аягы авырса сөртермен дип алдым үземчә. Һәм мин моны куллана башладым. Бер атна үтте микән, әйме, минем битем чистарды. Ул менә монда кадәр иде гомумән алганда. Булар да миңа булышты, ләкин менә моны мин сөртүгә ук бер атнадан соң инде нәтиҗәсен күрдем. Һәм мин аны дәвам итәм, аның белән дәваланырга. Тагын нәрсә әйтәсем килә. Менә герпес, менә шундый дерматитлар, алар бит инде ниндидер эчтәге авырулардан чыгарга может, әйме. Кайбер чакта менә шулай була, без үзебезнең сәламәтлегебез турында кайгыртмыйбыз, салкында киенеп йөрмибез. Менә шундый нәрсәләрдән дә, тунудан да күп нәрсәләр тәнгә килеп чыга. Бөтен кешенең дә иммунитеты бит үзегез беләсез, төрле көчле түгел, кемнеңдер менә шундый тәнгә чыга торган авырулар, герпеслар белән бәйле. Шуңа күрә һәрвакыт үзебезне саклап йөрергә кирәк, дуслар. Менә тиешле әйберләрдән файдаланырга. Мин инде үзебезнең теге фаберликның әйберләрен мактап әйтүдән түгел, ләкин менә мин үземнән чыгып әйтәм, мин менә аларның файдасын күрдем. Бүгенге көндә берсен дә аерып әйтә алмыйм, бусы начар, тегесе начар дип әйме. Бәяләр ягыннан мисал өчен булар шундый арзанрак йөриләр, монда бәя гомумән юк аптекада. Мисал өчен сезгә әйтәм, бәясен әйтеп тормыйм инде, кирәк булса сорарсыз. Алай теге сату максатыннан чыкмадым мин монда, күрсәтергә чыкмадым. Бары тик менә без герпес турында сөйләшәбез. Шуңа күрә герпес темасын тирән әйтебрәк,
нәрсәләр алырга була икән фабриктан дип кенә әйтәсем килә һәм менә үземнең кулланган әйберләрне күрсәтәм. Бәлки кемгәдер файдасы тигәндер дип уйлыйм. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Әгәр сорауларыгыз булса, яза аласыз, рәхәтләнеп сезгә җавап бирә алам.